Сәлем. Эфирда Шаян Шорт. Үткен атнада нинди яңалыклар булды? Әбилер шуагы һәм тотылган ай. Тагын шул тотылган айма. Башка яңалыклар бармысың? Карарга кирәк. Алар бик күп. Хәзер сезгә дә күрсәтәбез. Күрсәтәбез. Беренчесе Берлинда үткән ярышта беренче урынны татар киберспортсмены алган. Аяз Ахметшин һәм аның командасын котлыйбыз. Татарстан актерлары «Универ молодые» сериалының яңа сезонында төшкән. Безнең егет Илдус Хасанов сериалда эшен дәвам итә. Камилә Саматова өчен бу дебют. Уңышлар телибез. Нигез әйткәнчә, битләребезгә кызыллык китермәгез, яме? Матур гына йөрегез. Казанда яңа граффити барлыкка килгән. Габдулла Тукайның суанасы һәм Шүрәлене яңа форматта һичшиксез күрергә кирәк. Атнаның иң музыкаль вакыйгасы турында киләсе репортажда. Шигъриятта Тукай, музыкада Сәйдәш, сынлы сәнгатьтә булмакчы, ә сәхнәләрдә Илһам. Без бүген музыкаль хулиган күз чорының хипстеры, чын моң иясе Илһам Абдушакировка багышланган зур Open Air'га килдек. Быел инде Илһам Шакировның 90 еллыгына багышлап, зур проект башлап җибәрдек. Бүген зур сәхнәдә зур концерт. Һәм бүген дә концертка бик күп яшьләр килде. Барысы да кушылып җырлый, бик күңелле, рәхәт мөхит бирде. Без хәзер синең Илһам абый җырларын никадәр яхшы белүеңне тикшерәбез. Башлабызмы? Әйдә. Әдерәне диңгез. Güzel dingiz, ay güzel dingiz. Yıldızlar söndü, dün uzğan indi. Bir yıldız kolda uçul panide. Jiz qo'ng'irowda uçmaklar, Uylarda seni haftar. Seni hattagı yuvarıp yaşayka alıp koyda. Uylarda seni haftar. Шәһәр дизайнерларын, музыкантларны, балаларны һәм әти-әниләрне нәрсә берләштергәнен беләсеңме? Казанда булса, пешән базары әлбәттә. Анда һәркем үзенә кирәген таба ала. Рухи әйберме ул, маддиме? Ислам сатып алган докерны әйтәсеңме? Түгеллә. Хәер, докеры шәп миңа ошады. Сәлам дуслар, бүген без Пешән базарында. Хәзер барысын да күрсәтәм. Киттек. Пешән базары дизайнер, шагыйрь, музыкантлар, аш осталарын, галимнәрне, балаларны һәм аларның ата-аналарын берләштерүче фестиваль. Быел Пешән базары инде 13нче тапкыр үткәрелә. Монда шундый шәп фотозоналар. Тәмле татар чәен мәтрүшкә белән нәкъ менә монда эчеп була. Исәнмесез, миңа чәй ярыймы? Тәмле. Кызыклы өстәханәләр биредә. Мин дә берәр нәрсә эшләп карыйм әле. Татлы шаян прәннек әзер. Һәм монда җаның нәрсә тели, шуны алып була. Үземә баш киеме, әтигә шәп бомбер, апага алкалар һәм әниемә шигүле читекләр. Белән монда кино карарга, концерт тыңларга була. Кыскасы, миңа фестиваль ошады. Миңа ага лайк куям. Ә сез? Уеннар әммә телефонда түгел. Офлайн?
Уен фест гадәттәгечә балаларны да, олыларны да берләштерде. Мин сезне уен фестка чакырам. Балалар өчен татар уеннары фестивалендә без. Әйдәгез бергәләп уйныйк. Балаларны уйнатырга Кореев театры артистлары килгән. Алар безне халык авыз иҗаты белән таныштырды. Унытылган уеннарны искә төшерделәр. Хәрәкәт тә бәрәкәт дип юкка гына әйтмиләр бит. Хәрәкәтләнергә кирәк. Мине дә уйнатыгыз әле. Күңелдән назан Быел фестивальнең сайлап алу турларында дистәләгән команда катнашкан. Инде финал һәр икеш турнирга иңнәр генә җыелды. Безнең бу бик көтелмәгән җиңүбез. Без бик шатбыз. Без Мәскәүгә бик барасы идек һәм без Алла бирсә барабыз. Яйдырга. Ул көнне без телефоннарның кайда ятканын да оныттык. Шаярдык, йөгердек, сикердек, биедек, җырладык. Бик күңелле булды. Уеннар ул безнең балачак. Мин бүген әллә күпме яңа уеннар өйрәндем. Рәхмәт сиңа, Уен фест. Киләсе репортажны мин безнекеләр дип атар идем. Ә миңа краш репортаж күбрәк ошый. Син дә дөрес әйттең, мин дә. Чөнки киләсе сюжетыбыз бөтен кызларның крашы булган безнең Сәид Галиуллин турында. Хей-йоу! Эфирда краш репортаж. Бүген без Ак пароход фестивалендә. Киттек күрсәтәм. Okay, let's go. Вообще белый пароход — это нечто большее, чем такое мощнейшее песенное движение. Это жизнь настоящая. Ак пароход бөтен Россия балалар музыкаль фестивале. Һәм бу ел аңа 20 Быел фестивальдә 150 вокалист катнашты. Алар арасында кызларның крашы Сәид Галиуллин. Мне очень нравится. Мы были во Владивостоке, в Комсомольск-на-Амуре, Хабаровске и Казани. Для меня сейчас выход на сцену как радость. Менә шундый алар фестивальнең яшь талантлары. Ак пароход узата бара. Яңалык, трендлардан хәбәрдар буласың киләме? Алайса Шаян Шортсны кара. Без синең белән бер дулкында. Сәлам дуслар. Киләсе атнада һава торышта ут булачак. Атнаны рекордлардан башлап җибәрәбез. +19. Рәхәтләнеп калыгыз. Да. Хәтта игзәкләрнең дайырмасы бар. Булар бер тамчы су кебек ошаган. Көндез +18, кичен +12. Бу көнгә мин девиз итеп менә бу җырны куяр идем. Болытлар килә, болытлар китә. Җомганы яратам мин. Алда 2 көн ял һәм бәхеткә +16 сәбәп. Кояш нурларының ультра шәп кәйфе. Бу инде ялларга әзерлекне башлау өчен зур сәбәп. Сезнең белән мин булачак рэпер синоптик Алмаз идем. Күрешербез. Сагына торыгыз. Йоу! Казанда киләсе ялларда Формула 4 Россия чемпионатының 5-нче этабы узачак. Карамыйча калмагыз. Гарри Поттер фанатлары өчен игътибар. Казанда аның дөньясына багышланган күргәзмә ачтылар. Сихри дөньяга рәхим итегез. Әгәр сезнең этләрегез бар икән, киләсе ялларны паркларда үткәрегез. Аларны бушлай биергә һәм трюклар ясарга өйрәтәчәкләр. Эфирда Шаян Шортс иде. Киләсе очрашуларга кадәр